Шунда мин аны кызым аны укыдым калада. Ә без аңа бергә үстек. Бездә даже фотография бар иде. Без кечәкләр машинада, ну кечәк кенә машинада кызым белән шул кызчык белән. А вот бу ниләр? Бу бик интересный фотография. Интересно, да, бу прямо не. Бу бездә бар иде Алим бабай шундый, ул әтинеке дәдәсе родной. Бу аларныкы приемный уллары, то есть аныкы катнасыныкы Катнысыны аныкы дәдәм әтиемнеке дәдәсе катнысы племяннигы була. Ул аны алды после войны, после блокады детдомнан үзен тапты. И ул монда торды. А каян ул вообще үзе? Мин аны даже белмим каягы ул. Но аны таптылар детдомнан. Бу, бу әтием, бу дәдәм, а моны мин белмим. То есть алды, үзенә алды, да? Да, ул монда үзенә алды, алар үстерделәр аны монда. Ул үстерде, и соңга уже китте Питергә, и как детдомовский, ул все равно как оформлен был детдомовский, Син потому вот что это, документ... бу, вообще вот бу, бу фотография, вот вообще вот уникальный, шундыйлар практически уже как бы, можно әйтергә юктыр. Монда теге фотография.